Biz bugün Qozonning 19-түзәтүү колониясында бик авыр чыгарылыш булачак. Безнең строгий режимында үтерү, мошенниклар, наркотиклар. Минимум статья контрабанда наркотических средств, 6 ел, он биш. Аларның көннәре ничегрәк үтә? 228 статья. Кашырга маташканнар бар. Аңлашылмый торган атмосфера. Ну, я не считаю, что меня подставили, как бы. Демәк, ялгыштыгыз. Мен бүген белмим ничек эшләячәкбез, чөнки монда бер нәрсәне дә төшерергә ярамый. Ләкин инде җае чыккан саен мин сезгә сөйләп барырга тырышырмын. Безнең строгий режимында монда осужденлар содержатся беренче срок белән түгел, уже кемнең 2 срок, 3 срок, 4 срок уже утыручылар. Нәрсәләр керә инде ул җинаятьләргә? Үтерү, мошенниклар, наркотиклар белән кем шөгыльләнгән. 1000 ярымга якын кеше примерно. Яшь җегетләр дә бар. 18 яшьләр түгел инде. 22 яшьләр дә бар инде. Алар җыелганнар монда Татарстанның гына түгел, бөтен Россиядән мин җыелган. Россиядән, Аларны төрле шәһәрләрдән бар, җибәрергә мөмкин. Әйе. Башлайбыз. Минимум статья контрабанда наркотических средств через территорию Российской Федерации. Вот шуңа күрә монда эләктем инде. Утрам инде мин 6 ел, он биш. 4 ярым калды инде. Бу распространениеме? Перевозка. Ничек килеп чыктыгыз ул эшкә? Ничек башланды? Мин чыкмадым как-то, просто бош булмады. Сырада бер зацепишь по пути дип. Зацепил, бер елга инде. Мин икенче тапкыр утрам, допустим, как бы, ну. Беренчесе нәрсә өчен инде? Тоже перевозка. Ничә ел утырдыңыз? Ничә ел утырдыңыз инде? Ну, 5 ел бер месяц бирделәр, 4 утырдым, 4 ел. Год. Нарып кабат эләктегез. Ике ярымда свобода инде булды. Кабат эләктем. Аларның көннәре ничегрәк үтә? Эшләсе килгән кешенең көне тиз үтә инде. По будням инде 6 подъем, в 10 отбой. Ашату ягыларыннан жалыскан кешеләр юк, 3 тапкыр ашаталар иде. Мебель җыялар. Үрәтегә мебель җыябыз без алдан ук башлап теге баштан бөгәләр, трубасын варителәр и аннары үрә башлар инде. Спецодеждалар тегәбез, формалар тегәбез. Мебельный цех бар. Мебель җыябыз, тротуарный плитка, цехлар ясыйбыз. Демәк, монда тулы бер завод, фабрика кебек. Монда полный, производство хорошее. Ребята, не отвлекаемся, работаем. Хәзер без тегү цехында хәлендә егетләр эшлиләр. Биредә җитештерелгән продукция шулай ук бөтен республикага, бөтен Россиягә диярлек тарала. Һәр эшләүченең үз вазифасы. Һәм инде алар смена сайын билгеле бер күләмдә киемне тегеп тапшырырга тиешләр. Әле монда шундый кызыклы факт әйттеләр. Мәсәлән, тегү цехында эшләүчеләрнең һәрберсенә бирелгән эшләү инструментларын алар смена ахырында тапшырырга тиеш булалар. Мәсәлән, кашчы биргәннәр икән, син ул кашчыны тапшырырга тиешсең. Бер кем дә бер нәрсәне дә бу цехтан алып чыгып китә алмый. Һәр эшләүче үзе сайлый кайда эшләячәген. Да, куда лучше душа лежит. Вот так у него. Һәм алыштырырга да мөмкин. Бар андыйлар дагы башта монда эшләп карыйлар, монда минеке түгел дип, бүтән җирдә эшләп карыйлар. Шундый шикертләр, бар. Һәм аларга эшләгән өчен минималь хезмәт хакы бар биреләдер. Инде алар тегендә попробует, монда попробует. Это уж. Алар хезмәт хакын нәрсәгә тоталар? Сигаретлар, чәйләр алар инде үзләренә ризыклар. Безнең монда кибет бар, аларның үзләренең карточкаларына акча
уақытша алар өздерін расчетті балалар енді шыны. Кибетке әтлесе әйні уақытта бар бәрі? Жоқ, аның определенный күндері бар. Сіз не қолға алған күнді қатырлайсыз ба? Поминутно. Қашан болды ол? Нешік болды? Ну, болды 30 мартта. Нешінші ел? 2013 жылда. Набережные Челны, шаһарда примерно 1 сағат 30 минут. Ночь? Нет, күн болды. И как бы... Сіз қойдырап келдіңіз ме нәрсені? Жоқ, мен әтейін әлі қойды шылай барды. Неге мезелеге, шоғылар мезелегенде поворот бар, Уфимский. Шында мені шул поставить кіші шында алып келді де, қолдарды да, онда енді сотрудник бар тұрды. Күтейді сізні? Сіз меңгерелер? То есть сізді подставили? Ну, я не считаю, что меня подставили, как бы. Har kişinin өзінің бар бит бошы. Поэтому как бы... Демек ялғыштыңыз? Скорее всего так. Психология яқтан ауыр болдыңызсың мұнда? Мен ауырмын, бұл стеналар арасында бұл? Жоқ, как бы здесь шондой кішілер енді олар бүтінісі. Волейдан келер, шығалар как бы. Условия мұнда әйбет, өзіңіз көрдіңіз. Сіз нәрселер білен шұғыленесіз күндерінде? Китап оқимын. Особо онда занятия жоқ, ішлеймін. Әмнәмді биналарда біздің енді түзету колониясында яшаушылар деп әйтергә кирәктер, яшиләр. Дөресен әйткәндә бик нык шундый аңлашылмый торган атмосфера. Мәсәлән, монда язылган 228-нче статья, 158-нче, 111-нче, шулай ук 158-нче. Хәзерге вакытта без китапханәдә, монда көненә 20-30 кеше йөри дип әйттеләр безгә. Инде якынча китапханәдә 5000 китап бар. Һәм иң кызыгы, иң яшь укыла торган китап бердә ул Уголовный кодекс икән. Шулай ук монда бар спортзал. Теләгән һәр кеше килеп спорт белән шөгыльләнә ала. Хәтта аларның да музыка да уйный. Һәм монда безнең картиналар ясыйлар. Нет, выставляют Шулайрак. конкурс проводит. Конкурс? Да, там Курсина России зовут. Түзету колониясы территориясында шундый кичкенә генә ширкәү һәм аның янында мәчет тә бар. Бердә теләгән һәр кеше инде керә ала. Качырга маташканнары бармы? Андый кешеләр жоқ инде. Смысл, аларның бит сроклары бар, алар бит отбывает наказание. Как объяснить вам? У них не пожизненное наказание. Это в их интересах быстрее закончить. Да, конечно. Вот кем пожизненный срок отбывает, да, у них как бы андый уйлар керәгән мовытлар инде. Якыннары шулай ук определенный көннәрдә генә килә алалармы? Менә как бы может быть безнең короткое свидание. Ул инде сәгатьләп кенә сланцың инде ансың. Киләләр дә гын телефон алалар, бер яктан икенче яктан тәрәзә аркылы сөйләшәләр инде. Длительное свидание инде могут прийти близкие родственники. Әниләре, әтиләре, бабалары дигән шикелле анда апасы, хатыны, балалары белән 3 көнгә кадәр ансыз. Бергә яшиләрме? 3 көн бергә алар торалар. Алар өчен махсус бүлмәләр бармы? Бар. 9 бүлмә бар безнең анда эшкә. Үкенәсезме? Ну, үкенергә поздно инде. Так бар инде, әзрәк. Менә нәрсә әйтер идегез хәзерге вакытта иректә булган кешеләргә? Ну, һәр кешенең үзенең башы, но просто даже статистика карагач, все ясно становится. Нинди сораклар, даже үтергән кешегә әз бирәләр.
чем, допустим, программная роботика. Так что Ойлағыз жоқ. ойла yok. Болса әлек мен. Болуын тілер едіңіз бе? А? Болуын тілер едіңіз бе? Конечно. Шыққаш пландар бар. Демек шыққаш планда бар. Конечно бар, Міне тағы нендей пландарыңыз бар, Алла бұйырса шыққаш? Нәрселер турында қиялданасыз? Ну, түшке ойнашырға. Как бы яшарға енді. Особо енді пландар. Енді грандиозный пландар строить етемін, не так уж. Бұлда рахмет. Сізге енді оңышылар тілейбіз, сәлеметлік һәм Құдайыңыз барсы дәйбет болсын. Сізге